Ирем белән, ди, әзрәк әйткәләшкән идек, үпкәләштек, ди. Ну, концертта сез безне иң матур пар иттереп сайлап бергә биеттегез дә, мәхәббәт до того артып китте. До того каты яратыша башладык, мин бүгенгесе көндә бәби көтәм, дигән. Корсакка дигән. Алла бирсә, малай туса Ризат дип кушабыз, кыз туса Зинер дип кушабыз, ди. Шуңа күрә, апа, көлеп утырмагыз. Минем кулым бик җиңел. Асхатчы бер башыгызны сыйпап куйсам. Сыйпап кына булмый алаймы? Менә Себергә барып кайттык. Теге елны дип әйтик инде, ноябрь ахырында. Өч көн бардык, 7 көн концерт куйдык, 4 көн кайттык. Салкын, ерак. Әйе. Без Башкортстанны көз, көз айларында йөрибез инде. Көз буе Башкортстанда йөрдек тә, концертларга шулай киләбез. Мәйтәм, ирләрегез, мужиклар кая залда дигән идем, Себердә диләр. Себергә бардык, зал тутыра хатын-кыз, мәйтәм, мужикларыгыз кая дигән идем, вахтада диләр. Шуның шикелле, әйе, авыр хезмәт инде, Алла ярдәм бирсен. Хәзер шулай концерт бара Сургутта. Бер апам сикереп торды да, Магнитогорскидан не бугай инде. Миңа әйтә, Ризат, ди, менә 5 яшьлек кызыгыз, ди, Айгизәгез бар икәнен беләбез инде, ди. Икенче бала турында уйлаганыгыз юкмы, ди? Икенче бала кайчан алып кайтасыз, ди. Мин каушап куркып калдым инде. Эй, апа, мин әйтәм, Ходай кайчан бирә инде, дим. Нәрсә, үзең булдыра алмыйсың мәллә инде, ди.